Канатланып киләм мәктәп сиңа, гомеремнең тәүге баскычы, дулкынланып ишегеңне ачам, тотып кулга белем ачкычын. Тормыш дигән олы юллар буйлап адаштырмый бару өчен әйтеп, акыл, әхлак, белем нигезләрен барысын туплап бирә безгә мәктәп. Кеше гомере мәктәп юлы аша моңлы бер җыр булып сузыла. Белем сукмакларын яра-яра киләчәккә юлы сызыла. Еллар үткән аккан сулар кебек, гомер генә кайтмас кирегә, тик балачак чакырып әйдәп торыр мәңге серле мәктәп иленә. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Саба дулкынлары телевидениесе һәм Мәктәп ТВ тапшыруы. Сезне югары Симет урта гомум белем бирү мәктәбе укучылары Хассамова Зәлия һәм Ибрагимов Илшат сәламли. Бүген без сезне күп кенә уңышлары белән дан тоткан мәктәбебезгә сәяхәткә чакырабыз. Ә хәзер сезгә үзенең матур җырын бүләк итә 1нче сыйныф укучысы Гатауллина Әминә. Бүгенге көндә мәктәбебездә ныклы белем һәм тәрбия бирү өчен барлык шартларда тудырылган якты сыйныф бүлмәләре, белемле укытучылар, тәрбияле укуга омтылучан укучылар, булар барысы да безнең мәктәпкә хас. Шу урында сүзебезне мәктәбебез директоры Гарифуллин Рафис Нақыйбуллына бирәбез. Исәмсез хөрмәтле телевизор караучылар, 2023-24 уку елында Югары Симет урта мәктәбендә 65 укучы белем һәм тәрбия ала. Укучыларыбыз күп булмаса да, мәктәп җанлы, шау-шулы, күңелле тормыш белән яши. Көн артыннан көн үткәне сизелми дә, инде уку елының соңгы айларына кирип барабыз. Укучыларыбыз тырыш, һәр актив, укытучыларыбыз да бердәм булып, алга куелган максатларына ирешеп эшлиләр. Мәктәпнең төп нәтиҗәләре фән олимпиадаларында, бердәм дәүләт имтиханнарында күренә. Алдагы уку елы нәтиҗәләре буенча укыту сыйфаты өчен күчмә кубокка ябылсак, узып баручы уку елында да укучыларыбыз сынатмый. Фән олимпиадаларының район этабында 11, республика һәм региональ этапта 7 призлы урыныбыз бар. Быел 11нче сыйныфыбыз юк. Төп игътибар 9нчы сыйныфларга юнәлтелгән. Алар рус теле математикадан кала, химия, биология, география, информатика, татар теле фәннәреннән төп дәүләт имтиханнарына әзерләнәләр. Консультация графига уку елы башыннан булдырылды. Максатыбыз укучыларны имтиханнарга ныклы әзерлек белән кертү. Барыбыз да беләбез, аның нәтиҗәләре укучының киләчәктә нинди һөнәр сайлавына, язмышына тәэсир итүче фактор. Мәктәпнең төп бурычы белемле, сәламәт, тәрбияле, киләчәк тормышта үз урынын таба алучы конкурентлыкка сәләтле шәхес тәрбияләү. Укучыларыбыз спорт ярышларында, мәдәни конкурсларда, фәнни-практик конференцияларда актив катнашалар, җиңүләр яулыйлар. 7нче сыйныф укучылары белән һөнәри юнәлеш бирү буенча аерым эш башлап җибәрдек. Хезмәт тәрбиясенә дә зур игътибар бирелә. Җирләр ачылып беткәч, бакча сезоны башланып китәчәк. Җәйге чорда 14 яшьле тулган укучыларыбызны җирлектәге оешмаларда эшкә урнаштыруны планлаштырабыз. Шулай ук җәйге ялны оештыруга әзерлек эшләре бара. Гомумән, мәктәп иң җаваплы чорга, игенчеләрчә әйтсәк, урак өстенә якынлашып килә. Барысы да яхшы булыр дип уйлыйм. Укучыларга, укытучыларга да ныклы сәламәтлек һәм уңышлар телим. Мәктәп ул тормыш башлангычы. Мәктәп ул тарих һәм хәтер. Еллар үтсә дә, каңгырау шыңы, яраткан мактыргыч дәресләре, күңелле тәнәфесләре, кызыклы очрашулары, конкурслары, сәяхәтләре, үзенең истәлекләре белән, шаулы мәктәп еллары белән һәр даим сагындырып торачак.
Мәктәп тарихын укытучылар һәм укучылар яза. Безнең мәктәбебездә тырыш укучылары һәм укытучылары белән дан тота. Укучыларга төпле белем бирү өчен укытучыларыбыз һәм мәктәп җитәкчелеге тарафыннан бик күп көч куела. Белем алу өчен бөтен шартларда тудырылган. Укытучы улы галим, дәрәҗәле, компетентлы бар яктан булган үрнәк шәхес. Әйе, югары сыйныф мәктәбендә дә шундый укытучылар эшли дисәм дә ялгыш булмас. Укытучыларыбыз һәр вакыт әзләнүдә, яңалыкка омтылудан курыкмыйлар. Фән олимпиадалары, төп дәүләт имтиханнарыннан кала, алар республика район тарафыннан уздырылган төрле фәнни-гамәли конференцияларда актив катнашалар. Укытучы әнә шундый булып, үз фәнен яратканда гына укучысының хөрмәтен, яратуын яулый ала минемчә. Бары тик шул очракта сәләтле, белемле, тәрбияле, үз фәнен яратучы укучылар тәрбияли алачак.
2023 ел укытучылар һәм остазлар елы иде. Ел буе мәктәбебездә төрле чаралар үткәрелеп килде. 3 ноябрь көнне хәтерлим мин әле бүгенгедәй исемле очрашу кичәсе булды. Очрашуда югары симет һәм түбән симет мәктәпләрендә төрле елларда укыткан укытучыларыбыз һәм бүгенге көндә хезмәт куючы мөгаллимнәребез катнашты. Шулай ук үзләренең гомер бәйрәмен билгеләп үтүче укытучыларыбызның юбилей кичәләре дә уздырылды. Инде традициягә әйләнгән бәйрәмнәрне үткәрү өчен зур тырышлык куябыз. Ел саен төрле формаларда үткәрәбез. Илебез буенча октябрь ае башында өлкәннәр көне уздырыла. Төрле җирләрдә өлкәннәрне котлаулар, бүләкләүләр, искә алулар бара. Без дә читтә калмадык. Ветеран укытучыларыбызны бәйрәм белән котладык. Тагын бер матур бәйрәмнәребезнең берсе укытучылар көне. Бу көнне мәктәбебездә иртәдән үк бәйрәм рухы булды. 7нче сыйныф укучылары һәр килгән укытучыны котлап, сюрпризлар әзерләп торды. Шушы бәйрәм уңаеннан үзара көне оештырылды. Без бу көнне үзебезне укытучы ролендә сынап, дәресләр үткәрдек, укытучы һөнәренең нечкәлекләренә төшендек. Һөнәри юнәлешне үстерү буенча укучыларыбыз өчен бик күп очрашулар оештырылып тора. Шул уңайдан быелгы уку елында 7нче сыйныф укучылары педагогик сыйныф буларак билгеләнде. Шул максат белән еллык план төзелде. Планга нигезләнеп, укучыларыбыз башлангыч сыйныфлар өчен төрле тренинглар, тәнәфесләрдә уеннар үткәрәләр. Укучылар җаваплылыкны тоеп, үзләренә куелган бурычны җиренә җиткереп башкарырга тырышалар. Җәйге һәм көзге лагерьлар вакытында алар әйдәманнар булып билгеләнәчәкләр. Әлеге укучыларда укытучы һөнәренә кызыксыну, мәхәббәт уята алсак, лаеклы алмаш булырлар дигән өмет зур. Яшь буынны тәрбияләү эше ул бик мөһим социаль мәсьәлә һәм ул үзенә укытучыларның һәм ата-аналарның даими игътибарын таләп итә. Ди күренекле мәгърифәтчебез Ризаетдин Фәхретдин. Мәктәп белән гаилә хезмәттәшлеге нык булганда гына укыту, тәрбия эшендә уңышларга ирешергә мөмкин. Балаларны тәрбияләүдә белем бирү оешмалары һәм ата-аналар бердәм булып эшләгән иң яхшы коллективны барлау, аларны башкаларга үрнәк итеп күрсәтү максатыннан Тату сыйныф серләре дип исемләнгән конкурс үтте. Быелгы конкурста безнең мәктәпнең 6нчы сыйныф әти-әниләре катнашып, иң дус сыйныф номинациясендә, Гатаулиннар гаиләсе иҗади гаилә номинациясендә бүләкләнделәр. Мәктәбебездә һәр укучы дәрестән соң вакытын бушка үткәрми, үзләренең теләкләренә карап төрле түгәрәкләрдә шөгыльләнәләр. Быелгы уку елында мәктәптә 10 түгәрәк эшли һәм аларда барлыгы 63 укучы шөгыльләнә. Хореография, драма, вокал, җиңел атлетика, волейбол, баскетбол, судомоделирование, көрәш түгәрәкләре уңышлы эшләп килә. Укучыларыбыз түгәрәкләргә бик кызыксынып, яратып йөриләр. Укучыларыбыз һәм укытучыларыбыз район һәм республика күләмендә конкурсларда, ярышларда актив катнашалар, сөендерерлек уңышларга да ирешәләр. Укытучыларыбыз да укучылардан калышмыйлар, төрле конкурсларда актив катнашалар. Район тарафыннан елда уздырылучы ел укытучысы 2024 бәйгесендә катнашып, иң яхшы өстәмә белем бирү укытучысы һәм иң яхшы музыка укытучысы номинацияләрендә Имамиев Илмир Ильфатович призер исеменә лаек булды. Мин Имамиев Илмир Ильфат улы, Саба районы югары симет урта мәктәбенең өстәмә белем бирү укытучысы, музыка һәм технология фәннәрен алып барам. Бу мәктәпкә 2003 елда эшкә кайткан идем һәм менә эш урыныны бер кайчандагын бушатмыйча, шушы эшемдә дәвам итәм, хезмәт куюны. Минем әле эш стажым бик күп дип әйтә алмас идем мин, хөрмәтле үзебезнең коллегалар белән чагыштырганда. Минем эш стажым 20 ел гына әле. 20 елны мин күп дип санамыйм. Менә безнең бит инде укытучылар арасында зур бәйгеләр була. Шуларның берсе ел укытучысы бәйгесе. Быелгысы елда мин ел укытучысы бәйгесендә өстәмә белем бирү һәм музыка буенча катнашкан идем һәм икесендә дә призер булу статусына ия булдым. Бу бәйге безнең бер яктан карасак, педагоглар өчен бик авыр бәйге. Моның өчен күп шөгыльләнергә кирәк. Күп көч түгәргә кирәк. Ләкин бер яктан карасаң, без монда бер-беребез белән аралашабыз. Үзебезнең профессиональ яктан үстерү өчен тәҗрибә уртаклашабыз. Менә бу чара бик кирәкле чара дип саныйм мин, шул яктан карасаң. Ел укытучысы бәйгесенә килгәндә мин 3 тапкыр музыка буенча, менә шушы эшләү дәверендә 3 тапкыр музыка буенча җиңүгә ирештем. 2 тапкыр өстәмә белем бирү буенча призер статусы алдым һәм инде яңадан музыка буенча менә бу ел яңадан призер статусын алдым. Быел 2 номинациядә призер дигән номинациягә ия булдым. Шушы эшкә килгәндә, әгәр дә үз эшеңне яратсаң, үз эшең өстендә, үзең өстендә гел эшләп торсаң, педагог һөнәрендә эшләргә була һәм зур нәтиҗәләргә ирешеп була дигән фикердә мин.
Укучыларыбыз түгәрәкләрдә генә түгел, мәктәп тормышында да бик актив. Еллык тәрбия планына нигезләнеп, районыбызда үткәрелгән Золотой каблучок, Талант-фест, Юный мастер, Юниор профи, Живая классика кебек конкурсларда да сынатмыйлар. Шулай ук мәктәбебездә төрле чаралар һәрдаим үткәрелеп тора. Көзге ярминкә, Яңа ел, Өлкәннәр көне, төрле район вәкилләре белән очрашу һәм башка бик күп төрле чаралар. Мәктәбебез тулы канлы тормыш белән яши. Укучыларның һәр көне диярлек бик тыгыз һәм кызыклы үтә. Мәктәп укучының икенче өе, шуңа күрә укучыларны төрле шөгыльләр белән кызыксындыру, аның вакытын дөрес итеп бүлә белү безнең төп бурыч. Ә укучы бу конкурсларга үзе генә әзерләнә ала микән? Әлбәттә юк. Моның өчен мәктәбебездә менә дигән үз эшенең осталары һәр вакыт укучыларны контрольгә алып, аларга үзләренең идеяларын җиткереп, туры юл күрсәтүче класс җитәкчеләребез бар. Алар укучылар өчен икенче әти-әниләре дисәк тә ялгыш булмас. Ел сыйныф җитәкчесе 2024 конкурсында катнашып, лауреат исеменә лаек булган укытучыбыз Имамиева Гөлназ Хаҗинур кызы. Шәүкәт Галиев кайнар кыймаклар. Шыж да шыж майда сикертеп, әне кыймак пешерде. Әбием белән бабайны шул чак искә төшерде. Бар йөгереп кенә бәпкәм, җәһәт кенә илчеде. Кайнарлатайың әвәле алар авыз итсен ди. Ярар дидем, булыр дидем. Тормадым узак уйлап, кулда табак тулы кыймак, йөгердем урам буйлап. Югары эш, ерак түгел, кайнар чакта җиткерәм. Тыкрыктан борылгач та, алдымда зур эт күрәм. Бияләй хәтле телләре, җиргә чаклы салынган. Кыймак, әби, суына дип, үтмәк булам яныннан. Эт өрми дә, җибәрми дә, тукта, котылыйм сылап. Шиметеп кенә тоттым да, күккә чидем бер кыймак. Бузау чаклы әлеге эт, сикерде дә, хап итеп, җиргә дә төшерми генә, капты алды шап итеп. Баш бар инде үземдә дә, бигрәк тә кызык иттем. Кыймак белән алдап йылдап, бабайларга да җиттем. Кайнар кыймак китердем дип, йөгереп түргә уздым. Тастымал япкан табакны әби алдына суздым. Буш табакны күреп бабай, тора, киткелдәп көлеп. Ике битем кайнарланды, нәкъ ике кыймак кебек. Тыңлап тордылар да, елама дип сөйдиләр. Син безгә ул кыймаклардан кадерлерәк диделәр. Әле үзең котылгансың, исән калгансың диләр. Угыз хәтле этне дә син алды алгансың диләр. Ә үземә кысты буй ашаттылар. Буш табагыма да иеп, иемә озаттылар. Үзебезгә кайткан чакта бабаем да иярде. Кыймак өстенә кысты буй, эт эшенә тиярде. Кайнар кыймак ашарга да өйгә кайтып өлгердем. Мин алдаган этне силәп, бабай кат-кат көлдерде. Әти-әни алларыма кайнар кыймак ияләр, син безгә барлык әйбердән кадерлерәк дияләр. Быелгы уку елында мәктәбебездә Россия бөркетләре һәм алдынгылар хәрәкәте балалар оешмалары активлашты. Мәктәбебез 5 юнәлеш буенча эш итә. Һәр юнәлешкә укучылар билгеләнеп куелды. Алар үз эшләренә җаваплы карап, төрле район һәм мәктәп тарафыннан оештырылган чараларда һәрдаим катнашып торалар. Укучыларыбыз тәнәфесләрдә дә вакытларын бушка уздырмыйлар. Һәр атнаның шәршәмбе көнендә алар өчен алдынгылар хәрәкәтенең флешмоб бию оештырыла. Укучыларыбыз бик теләп катнашалар. Новая волна поднимает меня в движение, открывая себя новых целей. Горизонт нас вдохновляет и зовет этот ветер молодой, весь в крылья. Лети со мной, улыбайся и дерзай, в твоих руках все знаешь. Дай мне скорее руку, знай, тут нет скуки. Там, где сбываются мечты, тебе есть место, и ты бой. Глаза горят, мы с тобой в новом ритме, только вперед движений первых мы за своей идем звездой. Расправляем крылья, нас много, мы одна семья, вместе навсегда. Летим! Летим!
2024 ел Татарстан Республикасында фәнни-технологик үсеш елы Россия Федерациясында гаилә елы дип игълан ителде. Шул уңайда мәктәбебездә бик күп төрле чаралар үткәрелә башлады. Еллык эш планы төзелде. Тирәнрәк танышып китер өчен сүзне укучыларга бирәбез. Гаилә елын урта сыйныф укучылары һәм әти-әниләре белән берлектә бик матур эчтәлекле чара белән ачып җибәрдек. Бу чарада 4 гаилә көч сынашып рәхәтләнеп ял иттеләр. Шулай ук февраль-март айларында әти-әниләре әби-бабайларына багышлап шигырьләр язылды. Еллык планга нигезләнеп 6 гаилә катнашында гаилә күргәзмәсе оештырылды. Булар барысы да мәктәп белән әти-әниләр арасындагы ныклык бәйләнешне күрсәтә. Әти-әниләребез һәр даим ярдәмгә әзер. Менә бүген дә планга нигезләнеп әти-әни һәм мин спорт сөюче гаилә дип исемләнгән чара оештырыла. Бу чарада безнең 4 гаилә көч сынашачак. Әйдәгез аларга уңышлар телик. Адаштырмас маягыбыз мәктәп, юлда юлдаш туган телебез. Туган телне, җирне сөйсәк кенә, якты булыр безнең көнебез. Менә шундый күңелле ул мәктәп тормышы. Укучылар үз вакытларын әрәп итмичә, укытучылар биргән белемне үзләштереп, төрле яктан үсеш алган шәхес булып тәмамлыйлар мәктәпне. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең өчен әзерләнгән тапшыруыбыз инде ахырына да якынлашты. Кыска гына вакыт эчендә без сезне мәктәбебез тормышы белән таныштырырга тырыштык. Һәммәгезгә дә сәламәтлек, күңел күтәренкелеге, эшегездә зур уңышлар теләп, сезнең белән сау булашабыз.